Киләсе жыл эчтәлекле котлау хатыбыз Кызыл Байрак авылына юл ала. Кызыл Байрак авылында туып үскән. Хәзерге вакытта да туган авылында игелекле гомер кичерүче. Безнең өчен бик тә кадерле булган тормыш иптәшем. Әтиебез Өлфәт Зөфәр улы Шәрифуллинны ихлас йөрәктән 60 яшьлек матур гомер бәйрәме белән тәбриклибез. Бор булмышы белән эшкә бирелгән, кешелекле, уңган, бор яхшы сыйфатларны үзенә җыйган кадерле безгә киләчәктә дә барлыкта, муллыкта таза булып, балаларның шатлык куанычларын күреп, гел шулай яраткан әти, ышанычлы тормыш иптәше булып калуын телибез. Безнең сөеклебез Асия һәм Зөфәр Шәрифуллиннарның ишле гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга аваз сала. Бәләкәйдән үк тырыш, эш сөйчән булып үсә. Башкорт дәүләт аграр университетында белем алганда үзенең гомер юлдашын, Бөре районы кызы Татьяна Михайловна белән танышып, кавышып, гаилә корып җибәрәләр. Гаиләләрен түгәрәкләп без, мәхәббәт җимешләре, уллары Илмир, Илдус, кызлары Аделина дөньяга килә. Кадерләребез безне, эшебезне дә җил яңгыр тидерми, кадерләп, үзләре үрнәгендә эш сөйчән, максатчан итеп, яхшы итеп тәрбияләп үстерделәр. Әти-әниебез безнең һөнәрләре буенча ветеринария табиблары. 2006 елда үз тырышлыклары белән крестьян фермер хуҗалыгы төзеп, бүген күпләп мал туарын, кош-кортын, бакчаларында яшелчә җимешләрен үстереп, күпләргә үрнәк булып яшиләр. Аллага шөкер. Кадерле әти-әниебез безне яхшы итеп тәрбияләп үстергәнегез, игътибарыгыз, ягымлы, якты сүзегез һәм барлык изгелекләрегез өчен мең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Әтиебезне юбилей уңайыннан котлап, ныклы саулык, тән тазалыгы, әниебез белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, без балаларыгызның ихтирамын, игелеген күреп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә язсын. Сокланырлык гомер юлы үттең. Терәк булып безгә тормышта. Безнең өчен янып яшисең син, куанасың һәрбер уңышка. Якты йолдыз кебек балкыйсың тормыш юлларыбыз күгендә. Иң кадерле кешебез булып торасың син күңел түрендә. Бусагадан өйгә атлаганда рәхмәт укый керәбез. Яратабыз сине, хөрмәтлибез. Изге заттай итеп күрәбез. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Татьяна, балаларың Илмир, Илдус, Аделина, якын туганнарың Лиза, Салават, Азат һәм аларның гаиләләре һәм дә дусларың. Хөрмәтле Өлфәт Зөфәр улы, 60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Һәр яңа көн уңышларга таба дәрт, көч һәм куәт өстәп торсын. Барлык якын кешеләрегезне сөендереп, дөньяның бар матурлыгын күреп, сау-сәламәт булып яшәүегезне теләп калабыз һәм музыкаль бүләгебезне тапшырабыз. Ey bu babayla bilmegeni yok. Sargayamın sağışlardan sağat sayın sağına, Sina sereme ittirgedir akış konat bağına. Sandığı başları üzüp sayrı minim sağışlarımı, varsınlar eli yanına vurma akışlara beni. Sandığı başları üzüp sayrı minim sağışlarımı, varsınlar eli yanına vurma akışlara beni. Akışlar süzsüz anılaşa eksinde anıla irken, akışlar tereze kalksa aç terezene irken. Sandığı başları üzüp sayrı minim sağışlarımı, varsınlar eli yanına vurma akışlara beni. Sandığı başları üzüp sayrı minim sağışlarımı, varsınlar eli yanına vurma akışlara beni.
Әйтергә генә кыймыйсың син дә сөясең белән Сөюеңне язып җибәр аккош канаты белән Сандугачлар өзеп сайрый минем сагышларымны Барсыннар әле янына барма аккошларымны Сандугачлар өзеп сайрый минем сагышларымны Барсыннар әле янына барма аккошларымны Барсыннар әле янына барма аккошларымны